Оны яраттык. Балаларым да оны яратты үземдә. Гариповлар гаиләсендә иртәдән бирле мәш киләләр. Алар Корбан бәйрәмен ел саен бергә җыелып үткәрә. Үз йолалары да бар. Иратлар кайтышка гаиттән кыймак пешерәбез. Шишмә су гаит суап кайтабыз. Су белән самавыр кайнатабыз инде. Гөлбустан Гарипованың 3 баласы да үз авылларында төпләнеп калган. Аның 8 оныгы, 1 оныкчыгы бар. Яшьләр хала авылда үйләр салып, дәүләт программалары белән үйләр салып бирәләр. Арбор авылында 700-гә якын кеше яши. Араларында яшь гаиләләр дә күп, сәүдә белән шөгыльләнүчеләр шактый. Безнең халкы сәүдә итәргә күнекмәгән, әйберләр җитештерәләр. Ә менә бүгенге көндә үз әйберне сату бик мөһим. Шуңа күрә без инде уйладык та, менә шушындый бер мәйданга аларны җыйнап карарга булдык. Бәйрәм уңаеннан авылда ярминкәне әле беренче тапкыр оештырганнар. Максаты авылдашларны бер-берсе җитештергән продукция белән таныштыру, замана шартларына яраклашып сатарга өйрәтү. Ярминкәдә кул эшләре, кайнатма, җиләк җимеш тәкъдим итәләр. Күбесе сәүдә эшен гаиләләре белән башкара. Концерт костюмнары тәкъдим итәм. Эшләгән дәврдә без бит нидә генә помещениедә генә утырабыз, әме? Безне бит инде күрмиләр. Менә булай инде бөтен аудитория зур. Үзебезнең кортчылыкта җитешкән бал алып килдек һәм өйдә пешкән тәмтемнәр алып килдек. Пилмән, шулай ук эшпошмак, самса, шашлыклар үзебез ясыйбыз, котлетлар, ежиклар, бөтен төр полуфабрикатлар да бар. Эшләгән кеше өчен эш бетми авылда да. Өйдәгеләрне сыйладым, Аллага шөкер, менә авылдашларны сыйлыйбыз. Тәмле булсын. Корбан бәйрәме уңаеннан авыл халкын корбан итеннән пешерелгән пылау һәм кыймак белән дә сыйладылар. Гелеш кенә дип булмый, авыл җирендә эш булай да күп инде, гелештәп кенә торалар. Киләчәктә бу әле беренче һәм соңгысы булмас дип уйлыйм. Һәм инде моның башка авылларда да мин әле үткәргә кирәктер дип саныйм һәм үткәрәчәкбез дә Алла бирсә. Балалар өчен дә майданчыклар булдырылган, алар буяу белән суда рәсем ясады, аниматор белән уеннар уйнады. Бәйрәмгә йөзләгән кеше җыелды. Бу Корбанга әйтәр бар авыл халкы өчен шулай истә калачак. Балтач районыннан Лиана Бәхтиева, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы.